Илхам абыйның тәпи атлап киткән, чабаталар үреп беренче гонорарларын эшләгән туган авылында зур тантана, аның истәлегенә һәйкәл ачылды. Ул бакыйлыкка киткәчтен дә аның ул милләткә эшен дәвам итә. Без һәр вакытта да аның өчен дуа кылабыз һәм әйтәбез инде. Урыны җәннәттә, каберләре нурлы киң булсын дип. Аңа үзе исән вакытта ук һәйкәл салырга кирәк иде дип тәкъдим иткән иде хезмәттәше Хәмдүнә Тимергалиева. Исән чакта өлгерми калдык. Күрәсең, табигать тә яңгыр аша шуны искәртә. Кайтырбыз без салкын Себер гөл булгач. Сагышыңнан үлә күрмә сандугач. Ә хәзергә ташка тамсын кайнар тир. Түз егет бул, туган як дип җырлап йөр дип язган иде Рәзил Вәлиев Илхам Шакировка багышлап. Хәзер арабызда булмаса да, татар халкын әле дә җырлап йөргәндәге кебек үз моңы дөньясында яшәтә Илхам Шакиров.